Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Элек-электән кешеләр арасында булганнар шундыйлар, кемнәр төшкә ышанып, аны юрый торган булганнар. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям пәйгамбәр булгачтан сорый торган булган хәтта сахабалардан, сезнең берәрегез берәр нинди төш күрмәдеме дип. Коръәни Кәримдә дә без сезнең белән беләбез, Юсуф сүрәсендә, Юсуф алейхиссаламның кыйссасында әйтелә, ал ничек төш күргән, ничек төшен юраган, яисә икенче кешеләрнең төшен ничек юраган икәне әйтелә. Ибн Маджа хадисләре җыентыгында Ауф ибн Малик, Аллаһ аңардан разый булсын, риваят ителә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте ди, төшләр була өч төрле. Бер төре ул шайтаннан. Кешене куркытыр өчен, кешене кайгыртыр өчен, шулай итеп, төшенә кертә дип әйтә. Икенчесе ул көндез безне берәр нәрсә борчый икән, без аның турында уйлап йөрибез, һәм йокларга яткачтан йокыбызда шул төшне күрәбез. Өченчесе ул төш Аллаһы Тәгаләдән, пәйгамбәрлек итүнең 46-нчы өлешенең берсе дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Бухари хадисләре җыентыгында китерелә. Ул хадис риваят ителә Абу Хурайрадан, Аллаһ аңардан разый булсын. Көннәрдән бер көнне Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте ди, пәйгамбәрлек итүдән берәйбер дә калмады. Шатлыклы хәбәрләрдән гайры диде. Һәм кешеләр сорадылар, нәрсә соң ул, нинди ул шатлыклы хәбәрләр дип. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, шатлыклы хәбәрләр ул яхшы, хәерле төшләр диде. Шулай ук Ат-Тирмизи хадисләре җыентыгында Убада ибн Ас-Самит, Аллаһ аңардан разый булсын, риваят ителә. Көннәрдән бер көнне ди, мин Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямнан сорадым ди. Коръәни Кәримдә Юнус сүрәсенең 64-нче аятында әйтелә ди: Аузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Лахумул бушра фил хаятид дунья. Аларга шушы дөньяда ук шатлыклы хәбәрләр каралган дип. Я Расулаллах, нинди ул шатлыклы хәбәрләр дип сорадым ди. Һәм Пәйгамбәрбез әйтте ди, ул яхшы, хәерле төшләр ди. Мөмин мусульман кешесе үзенең төшендә күрүе ди, яисә башка кешенең аның турында күрүе дип әйтте диде.